Түркия башкасы Анкарада 13 сағат. Исәмсез мөхтәрәм тыңшар. Бүген 2026 елның 6 апрель дүшәмбе көн. Сез турыдан туры эфирдә Түркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц ышлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналыннан тапшыла. Тапшырыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада интернет һәм яшнаша вот West радио каналыннан тыңлыйсыз. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Йосиф Алтынышык әзерләгән ногайча насихатлар язмасын тәкъдим итәрбез. Түркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Җилле матбугат белдергәнчә, дүшәмбе иртәсендә Иран башкасы Тәһран күләмендә оештырылган АКШ Израиль уртак һава һөҗүмнәрендә ким дигәндә 25 кеше һәлак булган. Иран дәүләт медиасы шәһәргә салган һөҗүмнәрдә үлүчеләр арасында ким дигәндә 6 баланың булуын белдерде. Тәһранның көнчыгышында һөҗүмнәр вакытында 3 бина җимерелгән. Куткару төркемнәре җимерекләр астында исән калучыларны эзләгән булса, 4 кешенең һәлак булуы һәм якынча 50 йортка зыян китерелүе белдерелде. Бахаристанның Галих Мир төбәгендә исә рәсмиләр торак биналарының бомбалануы нәтиҗәсендә тагын 13 кешенең гомеренең өзелүен җиткерде. Һөҗүмнәр вакытында башкала күләмендә һава саклану системалары эшли башлаган. Тәмәкләр арасында Шәриф университетының да булуы искәртелеп узылды. 28 февральдән бирле дәвам итүче Израиль АКШ һөҗүмнәрендә топлам үлүчеләр саны 1900-дән арткан. АКШ илбашы Дональд Трамп Ормуз бугазы сишәмбе көненә кадәр яңадан ачылмаган очракта Иранның электр станцияларын һәм күперләрен бәрү белән янады. Үзенең социаль медиа аккаунтыннан тупас һәм мыскыллаучы сүзләр кулланган Трамп Иран лидерлары җәһәннәм яшәячәк дип кисәтте һәм сишәмбе көнне һәм электр станциясе көне һәм дә күпер көне булачак. Барысы бергә дип әйтте. Трамп моннан тыш Иранларның bir F-15 хәрби очкычын бәреп төшергәннән соң АКШ полковнигының Иран таулары тирәнлегеннән коткарылуын игълан итте. Чыганакларга күрә ОПЕК+ нефть җитештерүен арттыруны раслый ала, хуплый ала, ләкин бу карар төп әгъзаларның дәвам итүче АКШ, Израиль һәм Иран сугышы аркасында җитештерүне күбәйтә алмаганы өчен зур күләмдә кагаз өстендә булачак. Бәлештә аркасында Ормуз бугазының ябылуы, Сауд Арабстаны, Бирәшкән Гарәп Әмирлекләре, Кувейт һәм Гыйрактан экспортны тулысынча туктатты. Русия кебек башка әгъзалар исә хәзерге вакытта санкциялар һәм аскырмага ясалган зыян алдында тора. Аналитиклар планлаштырылган трәсәнинди артуны символик адым дип батыйлар. Чөнки тәэминату югалтулары 15%-ка җитте. Бу эшкәтелмәгән нефть бәяләрен мишкә өчен bir мишкәгә $120 якынайтты һәм мөгаен $150 да артып китәчәк. Хамасның хәрби төркеме АКШ аралашчылыгында Газадагы утны туктатуның беренче этабын башлар алдыннан Израильнең коралсызлану турында фикер алышуы филистинләргә каршы геноцидны дәвам итү омтылышы дип белдерде. Касам бригадалары сүзчесе корал мәсьәләсен тупас рәвештә күтәрүнең кабул ителмәячәген искәртеп узды. Хамас аралашчыларга Израильнең Газадан тулысынча китәчәгенә гарантия бирмичә торып, коралсызлану мәсьәләсен тикшермәячәген сөйләшмәячәкләрен әйтте. Сүзче дошманның нәрсә тагырга тырышуы бик куркыныч диде.
Украина елбашы Владимир Зеленский Сүрия лидері Ахмед Эль-Шара белән очрашу өчен Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан белән бергә Димашкка сәфәр ясады. Очрашу алдыннан чыгыш ясаучы Зеленский безнең алда мөһим очрашулар көтә диде һәм һәр милләт һәм һәр төбәк тыныч тормышка лаек дигән фикерне җиткерде. Рәсми чыгынаклар АКШ һәм Израиль Иранга каршы сугышын дәвам иткәндә, Төркия һәм Фарсы кулдагы илләрен үз эченә алган бу сәфәрнең төп игътибары илләр ара хезмәттәшлек һәм төбәк куркынычсызлыгына юнәлтелгән дип белдерде. Русия һөҗүмнәренә каршы көрәшүче Украина узган атнада Фарсы кулдагы илләр белән имзаланган саклану килешүләрен ягымда ясаучы этәргеч буларак кулланырга омтыла. Киев хөкүмәте дроннарны күзәтү өлкәсендәге тәҗрибәсе белән уртаклашу өчен Сүрия һава киңлеге аша һавадан саклану ярдәмен алу юлларын эзли. Нигерия армиясе ширкәүгә һөҗүмнән соң дистәләрчә тотыкны коткарды. Нигерия армиясе якшәмбе көнне ясаган белдерүендә Кадуна төбәгенең төньяк батышындагы бер ширкәүгә һөҗүмдә тотык итеп алынган 31 кешене коткаруын, вакыйга урында исә 5 кешенең җансыз гәүдәсен табуларын җиткерде. Армия һөҗүмнең Кача җирле идарә төбәгендәге Арико авылында Пасха гыйбадәте вакытында булуын белдерде. Белдерүдә хәрби берлекләрнең һөҗүмчеләрне әзерлекләү турындагы мәгълүматка урын бирелде. Христианнар берлегенең Кадуна төбәгендә башлыгы Калеб Махачи якшәмбе көнне Арико авылында 2 ширкәүнең һөҗүмгә дучар булуын әйтте. Махачи 7 кешенең үтерелүен һәм билгесез сандагы кешенең тотык итеп алынуын белдерде. Reuters агентлыгына сөйләгән Махачи ачыклау эшләре һаман дәвам итә, диде. Мөхтәрәм таңчылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, театр яктылыкка, нурга илтә тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында бөтен тормышын сәхнәгә багышлаган төрек сәнгатьчесе Мухсин Эртурул турында сүз алып барабыз. Мухсин Эртурул 1892 елда Истанбулның Кадыйкөй районында дөньяга килә. Әле Тәфәюз мәктәбендә укыганда ул театр белән кызыксына башлый. Туп башы Рүштиясе һәм Мирҗан Идадисында белем алганда да аның актер булу теләге көннән-көн ныгый бара. Мәктәп елларындагы сәхнә хыялы аны тиздән профессиональ тормышка алып кирип китә. 1909 елда бу егет өчен Әрәнкөйдәге Бурханиттин театры пәрдәләре ачыла. Шерлок Холмс пьесасында Боб ролендә тамашачылар алдында беренче тапкыр чыгыш ясаган Мухсин Эртурул заманча төрек театрының әйдәп баручысы буларак беренче адымын ясый. Ләкин бу юл аның гаиләсе каршы булган юл була. Шуңа күрә Эртурул үз идеаллары өчен әти-әнисе йортын ташлап китә. 1911 елда ул Парижга китә һәм андагы дисциплиналы сәхнәләрдә белемен тирәнәйтә. 1912 елда Истанбулга кайтканда ул инновацион рухка ия була. Шекспирның Гамлет пьесасын сәхнәләштереп, ул булыргамы, булмаскамы фәлсәфәсен үз тормышы белән берләштерә. Бурсада оешкан Яңа Туран вәкиллек төркеме белән ул күп санда пьесаларда уйный. Сәхнәгә багышланган озын гомер юлының нигезен ныгыта. Усты артист өчен актерлык гади эш кенә түгел, югары дисциплина һәм һөнәр була. Сәхнәгә беренче тапкыр чыккан көннән үк ул үзен сәнгать эшлеклесе итеп үстерә, камилләштерә. Ул театрны югары стиль һәм классик әсәрләрнең үзәге итеп күрә. Соңга караганда сыйфатка өстенлек биреп, артист карьерасы дәвамында шикләнгән сандагы югары сыйфатлы рольләрне башкара. Сәхнәдә ул һәрвакыт сыйфат һәм җитдилеккә зур әһәмият бирә. Ул иң кечкенә рольләрне дә мөһим итеп күрә. Тыйнак, ләкин профессиональ хулкы белән ул рольләрнең өстенлеге турындагы фикергә каршы чыга. Ул төрек театрына зур яки кечкенә роль юк,
зур яки кечкенә актерлар бар принцибын профессиональ принцип итеп кертә. Актер шулай ук кеше рухының тирәнлегенә үтеп кергән персонажларны уңышлы башкара. Гамлеттан Король Лирга, кеше булдырудагы Хөсрәфтән алып онытылган кешедәге докторга кадәр психологик яктан тирән рольләрнең барысында аның драматик актер буларак биеклеген күрсәтә. Ул фантазияны дисциплина белән берләштерә һәм сәхнәдә һәрвакыт чынбарлыкка омтыла. Өздемир Нутку сүзләренчә, Мухсин Эртурул сәхнәдә бер кайчанда кирәксез хәрәкәт ясамаган, хикәясен контраст сүзләр белән бизәгән оста иде. Ул такым актерлыгына ышанган, мактанмаган, бер мимика белән дә иң кечкенә детальне зурайтып күрсәтә алган. Күп укыган һәм белемле зыялы буларак ул һәр пьесада һәм һәр персонажда үзен кабатламаган, үзен яңадан тудырган. Йомгаклык әйткәндә, Нутку үзенең гаҗәпләнүен булай дип белдерә. Тормыш юлы да, актерлык осталыгы да гади булган бу артист сәхнәдәге көчле дулкынлануын ничек шулай оста контрольдә тота ала икән дип гаҗәпләнә кеше. Мухсин Эртурулның режиссерлык ягы үзе бер фикер мәктәбе. Театр артистлары шул фикердә килешәләр. Безнең илдә чын режиссерлык аннан башланган. Ул безнең сәхнәләрдә аннан элек күрелмәгән декорация дизайны һәм мизансцена концепциясен Дәрүлбәйдәгә алып килгән кеше. Ләкин аның чын осталыгы буяу, агач яки яктылык кебек җансыз материаллар белән генә шикләнмәй. Бу аның иң авыр идарә итү элементы кеше белән еллар буе сабыр эшләвеннән килә. Сәхнә рухын аңлаучылар өчен ул җансыз декорацияларга тормыш бирүче һәм кешене сәхнәдә сәнгать әсәренә әйләндерүче иң бөек әйдәп баручы. Мухсин Эртурул белән иңгә иң эшләгән Исмаил Галип Арҗан аның театр дөньясындагы урынын бик яхшы тасвирлый. Аның фикеренчә, Рейнхард Германиядә, Мейерхольд Мәскәүдә, Гемия Франциядә һәм Гордон Крейг Англиядә ничек булса, Мухсин Эртурул да безнең өчен шундый ук. Ул безгә режиссерлык төшенчәсен һәм пьесаны фәнни ысуллар кулланып ничек сәхнәгә куярга кирәклеген күрсәткән беренче кеше булды. Ул сәхнәдә эгоизмны һәм бер кеше хакимлеген юк иткән шәхес. Ул безгә бер кеше һәркем өчен һәм һәркем бер кеше өчен принцибын сеңдерде. 10 ел эчендә ул тудырган зур үзгәрешләрне аңлау өчен безнең элеккеге сәхнәләребезне бүгенге заманча театрыбыз белән чагыштыру җитә. Мухсин Эртурул абруе төшкән сәхнәгә хөрмәтне кире кайтарган һәм сәхнә теленә нигез салучы уникаль остаз. Ул төрек теленең фонетик структурасын театрга җайлаштырды һәм 1937 елда тәрҗемә ителгән сөйләү сәнгате китабы белән актерларның сөйләм күнекмәләренә нигез салды. Ул Истанбул һәм Анкара консерваторияларында сәхнә практикасы курслары белән остазлыгын ныгытты һәм чит ил театр терминнары өчен төрекчә эквивалентлар табып, милли сәхнә телен булдырды. Язу, тәрҗемә итү һәм укыту аша ул төрек театрына яңа рух һәм бөтенләй яңа үзенчәлек бүләк итте. Булардан тыш, Мухсин Эртурул Төркиядәге иң танылган сәнгать оешмалары, мәсәлән, Истанбул шәһәр театрларының, дәүләт театрларының, Анкара дәүләт консерваториясының, Истанбул муниципаль консерваториясының, кече сәхнә, балалар театрларының, Анадолудагы төбәк театрларының һәм илдәге беренче шәхси театр укыту үзәкләренең берсе булган Тел һәм мәдәният үзәгенең оешуында һәм үсешендә дә зур роль уйнады. Мухсин Эртурулның үзенчәлекле тормыш юлы, аның һәр мизгеле театр белән үрелеп барган. Ул үзе бер зур мәктәп. Төркиянең, шулай ук төрки дөньядагы яшь сәнгатьчеләрнең бу бөек остаздан илһам алып, аның юлыннан баруын дәвам итәрләр дип ышанабыз. Театр яктылыкка нурга илтә тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында бөтен тормышын сәхнәгә багышлаган төрек сәнгатьчесе Мухсин Эртурул турында сүз алып бардык. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә.
Аңлайча нәсихәтләр. Hörmetli tınlawçylarymyz, buyma hem korşalagan hem saklagan baresinde söz bardıramız. Hak Rabbimiz Allah'tın togumlarga yan berip, sosunlardı yazlıkta, kaytadan tiriltip, bizlerge em körsetkeni, Kudaydın saklavının, tağı korşalavının, mınnagan mucizesi bolgan. Birbirine usagan togumlardın bärisi eş birevi karıspay birbirinden ayrılgan. Misal bolsa bir togumşuk incir teregi bolgan. Hikmetli yaratuşudun nimetlerini bizge basımız üstünde turup dağıtbaga baslagan. Yakşı meyvelerini üstlerimizge şaşkan. Talları aynı kolday bärimizge sozulgan. Mine nav suretleri birbirine usagan, eki togum taga em künaylan, em menekşe şeşekeyleri bolgan. Bizim üçün bezenip, betlerimizge külüp, özlerini süydürgen. Baska togumlar tağı tolu meyvalar bergen. Yaxşı tat em kokuman, em yarasık kebimen iştahımızdı aşkanlar. Bärimizdi özlerini aşavga şakırganlar. Bizler razı bolsak dep özlerini yok etken. So şaşılgan togumlardan bazısı sümbül bolup, bazısı em terek bolgan. Ya de şeşekeyler aşıp, bek yakşı bakşa bolgan. İslerinde bir yanlış, bir kusur bolmay bäri, Kudaydın ayetinde, közündü avdar soga, eş bir şatlak körösünme, degen manedeki sırdı, allerimen körsetken. Her bir togum korşalavışı, em saklavışı Kudaydın, hafiz atını körsetip, önörünü bildirip, em bizge nimet bolup, sankim ata aslının malından oga tüskön, birer veresesi bolgan. Eş karıspay, avuspay, tağı eş eksik bolmay, kasiyeti ne bolsa saklap bizge körsetken. Aslı meyva bolsa meyva, aslı ölen bolsa ölen, ya şeşekey ne bolsa aslının aynısı bola berip körüngen. Ene sosu kızıklı, azamatlı saklavdı, bek yarası korşalavdı, beri nav togunlarman körsötken hak Allah, saklavışı hafiz Allah, ahirette tağı em, taga azamatlısını bizge körsötiyegine, mine nav togunlarman birer işaret bergen. Ene sosu körgönümüz, so derece kusursuz, em yanlışsız saklavlardın,
tağı korşalavlardan neşe misalleri bizge so alamat allerimen ükön dersler bergen. Kaytip boladı desek nav insandın kıymatı neşe derecelerge bargan. Hem özüne köp avır ükön amanat yüklöngen. Dünya halifesi bolganga yanvarlarman ösümlükke em dünyaga sözü ötken. So derece sıylangan nav kıymatta ademdin, kollarından şıkkan beri etkenisleri, yasagan eserleri, tağı aytkan sözleri, iyigilligi, yamanlığı, hesabı körülsün dep, bek dikkatban saklangan. Acaba nav insan zanneter mi eş özü basıboz bolup kalsın? Beri terek şeşekti tohumlarda saklagan, eş birevini yoytbagan, kuşu sonsuz Rab Allah, nav kıymattaki insandı, yoyta berip emmıtsın. Nav hakikattan şıkkan mane, aslında nav insan, abe düşün yaratılgan. Kabirine tüşken son, aynı togum tirilgendey, tiriliye kaytadan. Ya abedi şat boluyak, ya kıyınlıkka tüsüyük, kişkey ükön er isinden esapıka tartılyak, ya oşluk tabıp özü, ya da tokat yiyek. Hafiz bolgan Allah'tın saklavuşılık isine em burunguda aytılgan basbetteki ayettin şaatları at hesapka kelmeyek derecede bek köp olup yaratılgan. Nav aytılgan maneler korşalav baresinde bildirilgen sırlarga denizden bir tamşık tağı tavdan zerre bolgan. Sağlıkman kalınız. Noğayça nasihatler. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqınның 17.615 kHz ışlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңla qo'shimtasidan Voice of Turkey What East radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vaqti bilen saat kişki 8-nji ortada 42 derece künçüğüş yönelişdäki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşağı What West radio kanalından tыңlaylasыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.